Ошу сахналарга 5 минут өчен генә без 30 сәгать буе поездда һелкенеп, угылып килдек. Һәм тагы 30 сәгать һелкенеп кайтасакбыз. Әмма ләкин без һич тә үкенмәйбез. Чөнки туган якта хәтта 5 минут ул безнең өчен үзе бер гомер. Ә хәзер инде Мәскәүгә. Nation! Мәскәүдән килдек. Ә үзе инде Хайбуланыкы. Азат инде Хайбуланыкым? Йо, менә функа. Ул финика яра. Бу икәү Хайбуланык. Мәскәүдә инде 4-нче ел укыйбыз. КВНда мәктәп елдарынан бирле 7-8 класстан бирле катнашабыз. Шаянимда катнашабыз да. Катнаштык. Мәскәүдә КВНда да катнашып, еңеп сыктык һәм моны туган башкорт телендә катнашырга дип, үзебезнең туган якка Өфөгә, ошо фестивальдә катнашырга килдек. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Tutun bacıları. Alaklar. Ne şey oldu? Otur be! Kıvır kaldırılır! Nation командаһы. Ne gitti?